Сәлемсез. Исәнмесез? Диспансеризация үтергәнем килде. Алсу Габдрахмановага быел 40 яшь тулган. Диспансерлаштыруга ел сайын килә икән. Быел күбрәк анализ бирдертә башлаганнар. 40 яшь тулгач анда керә маммография. Аннары күзнең давлениесен үлчиләр, холестерин, глюкоза. Елда киләм, елда үз-үземне карыйм. Казанның 8-нче шәһәр сырхауханәсендә без диспансерлаштыру үтүче берничә кешене очраттык. Врачка монда часто йөрим, монда һаман ел сайын барабыз, диспансеризацияны алып барабыз. Бер дә җирмәгән кешегә бик файдалыдыр инде ул. Кайсы кеше вообще җирмиш поликлиникаларга. Бу сырхауханәгә 85 мең кеше беркетелгән. Көн сайын 40-ка якыны диспансерлаштыруга килә. Чиратта торучылардан күренгәнчә нигездә алар өлкән яшьтәгеләр. Табиблар хезмәт яшендәгеләрне чакырып китерү авыррак ди. Шуңа монда диспансерлаштыру узырга теләүчеләрне шимбә көнне дә кабул итәләр. Эшләүчеләрнең диспансеризациягә мөрәҗәгать итүләренең саны бик кәм. Эш вакытында килә алмыйлар. Шуңа күрә без үзебезнең сырхауханабызда һәрбер шимбә көнне көтәбез эшләүчеләрне. Медицина оешмалары мәгълүматларына караганда, быелның 8 аенда Татарстанда 1 миллионга якын кеше диспансеризация узган. Һәр 10-нчысының дөрес тукланмавы, артык авырлыгы булуы, спорт белән шөгыльләнмәве ачыкланган. Нәтиҗәдә андый кешеләрнең йөрәк, кан тамыры системасы авырулары барлыкка килүе ихтимал ди табиблар. Тикшерелгән кешеләрнең 25%-ын өстәмә диспансерлаштыруга җибәргәннәр. 88 мең кешенең авырулары булуы ачыклана. Онкология чирләре аерым игътибарга лаек. 80% очракта аларны беренче стадиядә үк ачыклыйлар. Димәк, дәвалау мөмкинлеге арта. 4 основных анализа. Яман шишне башлангыч стадияда ук ачыкларга мөмкинлек бирә торган төп 4 анализ бар. Юаны чәктә, мәни бизендә, аналык муенсасы, күкрәк шише, иң куркыныч чирләр. Аларны алдан белеп торырга кирәк. Башлангыч стадиясын күрми калган очракта пациентның гомерен саклау шик астында. Опять-таки прогноз достаточно сомнительный. Сәламәтлек саклау республика проекты буенча Татарстанда уртача гомер озынлыгы 75 яшь ярым. Бу Идел буенча беренче, Россиядә 15нче күрсәткеч. Диспансерлаштыру кебек кисәтү чаралары максатка ирешергә мөмкинлек бирә дип белгечләр. Район һәм авыл халкы бу мөмкинлектән файдалана алсын өчен мобиль сырхауханәләр эшли, ягъни табиблар пациентлар янына килә. Авыл халкын менә бу диспансеризациягә төрле профилактик мероприятияларга чакырырга җиңелрәк. Нәрсәгә? Элекедән дә авыл халкы дисциплинированныйрак дип әйтимме. Ул беренчедән, икенчедән глава муниципалитета, глава сельского поселения, фельдшерлар бик авторитет кешеләр алды. Шуңа бер әйтүгә барысы да халкы, авыл халкы җыелып әйбәтләп менә шул әйткән мероприятияларны дөрестән дә үтә. Шәһәр халкы авыррак. Әмма ләкин аңар карамастан бик тырышабыз, бик зур акциялар бара, пропаганда буенча. Аның теге үз результаты бар. Аллага шөкер, менә шушындай теге серая зона дип әйтәбез бит без. Менә шушы килмәүчеләрнең проценты кимей. Былтыр Татарстанда сәнәгать диспансеризациясе дигән проект гамәлгә кертелде. Медицина оешмалары предприятиеләргә барып, диспансерлаштыру уздыра. 681 предприятиедә 113 мең хезмәткәр тикшерелгән. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.